Ант таулары авазы радиосы сезгә хакыйкать яктылыгы тапшыруын тәкъдим итә. Исәнмесез, кадерле туганнар? Игътибар иткәнегез бар микән? Берәр җирдә нәрсәне дә булса бушлай таратканны ишетсәк, шундук бу юкка гына түгел, берәр хәйләсе бардыр әле дип уйлыйбыз. Чөнки бу дөньяда һәркем үз файдасын гына кайыра. Без шуңа күнеккән. Хәтерлисезме? Хәтта балаларыбызны да кечкенәдән үк бушлай сыр тышкан тузагында гына була дип өйрәтәбез. Тормышыбызның асылын нәкъ шунда күргәнлектән, асылы бөтенләй икенчедә булган рухи хакыйкатьне кабул итү безнең өчен аеруча авыр. Аллаһның мәрхәмәте шундый киңки, ул безгә иң кадерле нәрсәләрне бушлай бирә. Гайса безнең гөнаһларыбыз өчен үзе үлде. Гайса безгә котылу бүләк итте. Гайса безгә мәңгелек тормыш бүләк итте. Һәм булар барысы да бушлай. Ярый, бик яхшы. Ләкин моны безгә ничек аңларга һәм ничек кабул итәргә соң инде? Бу бит безнең тормыш фәлсәфәсенә сыймый торган нәрсә. Безгә дә үзебезне Алла каршында ни белән булса да акларга кирәктер бит. Әйдәгез, дини йолаларны үтик, Ходай кушканча яшик, җәннәткә Раббының кануннарын үтәгән кешеләр генә керәчәк. Кадерлеләрем, булар бар да кеше фикерләре. Аллаһны үзегезгә тиңләмәгез. Ходай кешеләргә кануннарын үтәп карасыннар да, үтәп булмаячагын күрсеннәр, үзләренә Аллаһның мәрхәмәте кирәклеген аңласыннар өчен биргән. Гайса үзенең җиргә нигә килгәнлеген аңлатканда, бу турыда күп тапкырлар сөйли. Бу турыда без узган тапшыруда да гөнаһлары кичерелгән зиначы хатын хикәясен тыңлаганда ишеттек. Бүген тыңлаячак үзектә дә нәкъ шушы тема дәвам ителә. Әгәр Аллаһы үзе бу мәсьәләгә шуның кадәр зур әһәмият бирә икән, димәк, моны һәр кемнең бик тирәнтен аңлавы мәҗбүридер дип уйлыйм. Мин сезне Гайса видеофильмыннан үзекләр тыңларга чакырам. Алар Люк бәян иткән Инҗилдән. Шимон Фарисей кебек дин әһелләре Гайсага еш кына үпкәләсәләр дә, Гайса үзенең күп кенә дәресләрен нәкъ менә аларга багышлады. Ул әллә безне ташлап китергә җыенамы? Өйрәт безне! Гайса, китмә зинһар. Сөйлә безгә, Гайса! Ике кеше дуга кылырга Алла йортына кергән. Берсе диндар кеше, икенчесе салым җыючы булган. Читтәрәк торган диндар кеше булай дип дуга кылган. Аллам, башкалар кебек юлбасар да, алдакчы да, зина кылучы да булмауыма мең рәхмәт укыйм. Шушы салымчы кебек булмавым өчен дә рәхмәт сиңа. Әйе, нәкъ Фарисига ашаган бу. Мин бит ураза тотам. Табышымның уннан берен сиңа бирәм. Салым җыючы исә арттарак торган, күзләрен күтәреп карарга да батырчылык итмәгән. Мин гөнаһыңа мәрхәмәтле бул, Аллам, дигән ул күкрәгенә суга-суга. Хак юлны күрсәт безгә. Сезгә әйтәм, Алла диндар кешене түгел, ә салымчыны күбрәк аклаган. Чөнки үзен үзе күтәрүче һәркем түбәнсетелер, ә үзен түбән куючы күтәрелер. Аннары? Минем янга килегез, сүзләремне тыңлагыз һәм җаныгыз исән булыр. Алланы эзләгез. Чөнки аны табып була. Аны чакырыгыз. Ул хәзер якын. Гөнаһлы кеше бузык юлыннан, закон бозучы ниятеннән кайтсын һәм Аллага таба бурылсын. Алла ул шәфкатьле. Бар гөнаһларыгызны ярлыкар һәм сез тынычлык, куаныч табарсыз. Гайса үзенә ияргәннәр белән юлын дәвам итте. Ул халыкка Алла патшалыгы турында бик күп өйрәтте. Салугы алган берничә хатын да иярде аңа. Суга чумдыру йоласын үтәүче Яхья
халыкны Мәсихкә юл әзерләргә өндәп, гөнаһларыннан тәүбә кылырга чакырып йөри иде ул чакта. Дәүләт башлыгы Херод Антипа Яхьяны төрмәгә утыртты. Бер көнне Яхья янына аның дәвам итүчеләре килде. Алар Гайсаның хикмәтләре турында бик күп сөйләделәр. Без Наин каласына кергәндә, мәйет алып чыгалар иде. Тол хатынның бердән-бер улы үлгән икән. Хатынны күреп, Гайса аны бик кызганды. Табутка кулын тидереп, "Егет, тур" диде. Үлгән егет турып утырды һәм Гайса аны анасына кайтарып бирде. Яхья аларны Гайса янына кире җибәрде. Үзен борчыган соравын бирергә кушты. Сора әле, аннан килергә тиеш булган зат улмы, башка берәүне көтикме? Алар Гайсаны эзләп киттеләр һәм тагы да аны шул ук хезмәт өстендә таптылар. Безне Яхья пәйгамбәр җибәрде. Килергә тиеш булган зат синме? Яки башка берәүне көтикме? Кайттаңа күргәнеңне, ишеткәнеңне сөйлә. Сукырлар күрә, үлеләр терелә. Минем турыда шикләнмәүче кеше бәхетле. Фарисей һәм салым җыючының Алла йортында әйткән сүзләрен тыңлаганда, моның миңа ни катнашы бар дип уйлагансыңдыр. Әйе, чыннан да син бәлки тәккәбер түгелсеңдер, ышанам. Салым җыючы кебек ахырлы гөнаһлар да кылмагансыңдыр. Ә беләсеңме, изге китапта бөтен кешеләрдә гөнаһлар диелгән. Бер калак дигетнең бер тәпән балны эштән чыгарганын беләсеңдер. Аллаһы өчен теләсә нинди гөнаһ, үтерүме ул, әллә начар уй гынамы, Раббыга каршы тору. Шуңа күрә һәр кем Аллаһының мәрхәмәтенә мохтаҗ. Раббы мәрхәмәтенә тагын бер мисал. Тол хатынның улын үледән терелтү. Үзенең бердән-бер улын соңгы юлга озатучы бу тол хатынны күргәч, Гайса күмәргә баручыларны туктата. Яшь егетне үледән терелтеп, анасына бирә. Игътибар ит, Инҗилдә бирде дигән фигыль кулланылган. Гайса тол хатынга бернинди шарт та куймый, вәгъдәләр дә таләп итми. Ул бушлай яңа тормыш бүләк итә. Чөнки Аллаһының мәрхәмәте киң, асылы шунда аның. Бу мисаллар барысы да бер нәрсәне исбат итә. Котылу без кылган эшләр өчен түгел. Котылу безнең иманыбыз аша бирелә торган Аллаһы бүләге. Һәм бу иман Гайса Мәсихның җирдә безнең өчен кылган эшенә иман. Гайсәгә бүген дә һәр төрле кешеләр иман китерә. Тәртип саклаучылар һәм җинаятьчеләр, укытучылар һәм укучылар, җитәкчеләр һәм эшчеләр. Алар барысы да Гайса Мәсихка иман китерү аша гына котылу алганнарын аңлыйлар. Гайсаның җирдә безнең өчен кылган эше кешелек тарихындагы иң бөек вакыйга. Ул пәйгамбәрләрнең үзе турында әйтелгән бөтен сүзләрнең беренче өлешен үтәде. Җиргә килүнең максатын тулысынча тормышка ашырды. Аллаһының кешеләргә булган камил мәхәббәтен, мәрхәмәтен ачып салды. Ә беләсезме, ул җирдә яшәгән чакта хәтта шундыручы Яхьяның да күңеленә шик төшә. Тормышының иң авыр вакытында, төрмәдә чакта ул иптәшләренә "Сырагыз әле, ул Мәсихме?" ди. Гайсаның җавабы мондый була: Сукырлар күрәләр, аксаклар йөриләр, махау авырулылар тазарыналар, чукраклар ишетәләр, үлеләр тереләләр, ярлылар яхшы хәбәр тараталар. Шулай итеп, пәйгамбәрләрнең Мәсих турындагы пәйгамбәрлекләренең беренче өлеше үтәлде. Гайса үзенең Алла улы булуына ышаныгыз дип беркемгә дә ялвармый, беркемне дә үгетләми. Эшләгән эшләре үзләре аның турында сөйлиләр. Моны ул һәр кемнең үз ихтиярына калдыра. Аллаһы мәрхәмәтенең бүләген кабул итәргәме, юкмы? Бу әлбәттә синең үз иркеңдә. Синең дөньялыкта чакта кабул иткән карарыңнан үлгәннән соң кайда? Җәннәттәме, тамухтамы булуың бәйле. Сиңа хак юл сайларга, дөрес карар кабул итәргә Инҗил китабы ярдәм итәр дип уйлыйм.
Әгәр татар телендә Инҗил китабың юк икән, без аны сиңа бүләк итеп җибәрә алабыз. Адресыбызны язып ал. Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Бүген үзеген тыңлаган Гайса видеофильмында бүләк итәсебез килә сиңа. Адресыбызны кабатлыйм. Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Үзеңнең адресыңны язарга онытма. Сезнең хатларыгызны көтеп калабыз, дуслар. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр сау булыгыз. Иминлек сезгә. Алла безгә сөйләп кил